Таң атада жер yüzüne ақырынлап көз сала. Күрә, Туран уғылы ята, башқалар қозғала. Кызгана таң Туран улын, һәм тели уятырга. Шуңа кояшка бұйыра, музыка уйнатырга. Ул шығарған көйләр илә нишкә йөрәкне өзә. Дөньяда йөзләгән әдәм йығламый ничек түзә. Тик Туран улы уянмый, йокысы тирән, татлы, төшләнә, карап туялмый, төшләре котлы. Әмма башкаларга бу хәл бик каты тәэсир итә. Кисе киеп бер җиңене ашкырып эшкә китә. Бу хәлләрне таң күрә дә кызгана Туран улын. Уяткан була, әле җыр, әле яктылык булып. Ул сәбәпле ул тегендә итенеп килеп китә. Өмет өзми һич вакытта, уянганнарын көтә.